агыла, ташып чыга йөрәк түреннән. Күңелләргә җылы нурлар өсти, шатлык балкый һәркем йөзеннән. Моң агыла, чиста хисләр белән матур сүзләр туа күңелдә. Моң агыла, шул сүзләргә үрелеп, матур җырлар булып тибрәлә. Моң агыла. Аның сихри көче бездә матур хәрәкәтләр булдыра һәм аларның җыелмасы бергә сокландыргыч бию тудыра. Моң агыла. Татлы хисләр булып үтеп керә һәрбер йөрәккә. Татар моңы мәңге яңгырар җирдә, Яшәү өчен безгә кирәккә. Әссәләмегаләйкем, җыр-моң сөюче кадерле дуслар, килгән кунаклар. Борынгыдан килгән әби-бабайларыбыздан, әти-әниләребездән калган мирасыбызны саклау бу безнең бурычтыр. Нәүрүз кысаларында уздырылучы Бөтен Россия икенче Татар моңы яңгырар фестиваль бәйгесен йомгаклау концертын башлыйбыз. Добрый день, уважаемые жители и гости города Вятские Поляны. Мы рады приветствовать вас в концертном зале Дворца культуры Победа на втором Всероссийском фестивале-конкурсе «Татар моңы мәңге яңгырар!» Әлеге фестиваль икенче генә тапкыр уздырылса да, масштаблары, географиясе аның киңәйгәннән киңәя. Сез моңа бүген үзегез дә инанырсыз. По традиции наш фестиваль проходит в рамках национального праздника Наурус. В этом году на конкурс поступило 200 заявок из 10 регионов Российской Федерации в четырех номинациях. А мастерство участников оценивало профессиональное жюри в составе: председатель жюри, заслуженный артист Республики Татарстан, почетный профессор Института культуры мира, народный артист Республики Татарстан, художественный руководитель и главный дирижер оркестра народных инструментов Казан Нуры Расим Ильясов. Народный артист Республики Татарстан, заслуженный артист Татарской АССР, почетный работник высшего профессионального образования Российской Федерации Мингул Галиев. Режиссер отдела фестивальных и конкурсных программ Таткультресурс-центр Министерства культуры Республики Татарстан, лауреат международных, всероссийских, республиканских конкурсов, фестивалей Нияз Каримуллин, город Казань. Кандидат культурологии, заслуженный работник культуры Республики Татарстан, этнохореограф, преподаватель кафедры хореографического искусства КазГИК, руководитель и главный балетмейстер образцового детского ансамбля танца «Мирас» Даулят Умеров. А также ведущий ТНВ, человек-оркестр, солист этногруппы «Риваят», преподаватель Елабужского колледжа культуры и искусств, лауреат международных всероссийских конкурсов, а по совместительству мой соведущий Ильмир Ямалов. Уважаемые участники и гости фестиваля, вас приветствует заместитель главы города Вятские Поляны Анна Юрьевна Слобожанинова. Встречаем на сцене бурными аплодисментами. Добрый день, дорогие друзья, дорогие жители и гости нашего города. Мы рады вас приветствовать на этом замечательном мероприятии. Сегодня мы с вами увидим гала-концерт всероссийского конкурса «Татарская музыка будет жить вечно». Мы увидим яркие, самые сказочные, волшебные номера. Мы видим, какое количество участников на этом мероприятии. Ежегодно растет интерес к этому конкурсу. И действительно можно сказать, что это одно из ярких событий нашего города. Я хотела бы пожелать всем нам замечательного, хорошего настроения и получить максимум удовольствий от увиденного. Спасибо, Анна Юрьевна. Спасибо огромное. Слово предоставляется заместителю председателя общественной организации «Конгресс татар» Кировской области Халимовой Шамсие Нурмухаметовне. Рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Менә шулай итеп җыелышып, матур итеп килгәнсез, сезнең алдыгызда шулай ук илебез буйлап иҗат итүче артистларыбыз, яшьләребез, нәниләребез сезнең игътибарга үзенә үзләренең бүген чыгышларын күрсәтәчәкләр. Алкышлап, җылы итеп каршы алыйк. Бик зур рәхмәт. Һәм шушы зур бәйгене оештыручыларны хөрмәтләп, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты тарафыннан җибәрелгән рәхмәт хатларын тапшырырга рөхсәт итегез. Благодарственное письмо исполкома Всемирного конгресса татар вручается Ильясову Расим Адгамовичу. Поддержим громкими аплодисментами, вручим овации человек, который поддержал своим знанием, талантом. Руководитель, главный дирижер оркестра народных инструментов Казан Нуры Расим Ильясов. Сәхнәдә калуыгызны үтенәбез. Благодарственное письмо Рәхмәт хаты Ямалову Илнур Илдус улы. Благодарственное письмо исполкома Всемирного конгресса татар Альбине Кагир, Тагировне Набиуллиной. Благодарственное письмо Раиле Галимзяновне Батыркаевой, учительница деревни Старый Пенигель. Бик зур рәхмәт, Раилә ханым. Рәхмәт. Председатель общественной организации Конгресс татар Кировской области Равиль Рамилевич Нургалеев также приветствует вас и желает всем успехов. Бик зур рәхмәт, Шәмсия Нурмухаметовна, просим вас остаться. Если вы разрешите, мы сейчас хотим пригласить к микрофону председателя и, конечно же, человека, который своим талантом он сегодня провел еще и мастер-классы, организационные моменты, Рясим Ильясов. Напутственные слова нашим участникам. Рәхмәт бик зур, хөрмәтле тамашачылар, кадерле дуслар. Хуш килдегезме? Исән саумы? Шулай булсын. Чынлап та бүген тагын да менә килеп җитте безнең олы бәйрәмебез. Бик зур эшләр эшләнелде шушы арада чараларда гына. Һәммәгезне дә без ничек булса да тырыштык карарга якын итәргә. Чөнки сез барыгыз да бик зур өлеш кертәсез менә безнең үзебезнең милли өлкәсендә саклану буенча үзебезнең моңнарыбызны саклану өчен, үзебезнең телләребезне саклану өчен сезгә зур зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сез барыгыз да җиңүчеләр, сезнең балалар, үзегез, укытучылар, бөтен катнашучылар, бүгенге залда утыручылар. Чөнки сез менә бу фестивальнең зур өлешен кертүче. Безнең шикелле. Сездән башка бу фестиваль берничек тә оештырылып булмас иде. Чөнки без барыбыз да бергә булып, нык булып, көчле булып, алга да шулай бергәләшеп барсак, үзебезнең моңнарыбыз да сакланыр, йөрәкләребез дә, үзебез дә сау булырбыз. Рәхмәт бик зур сезгә. Чын күңелдән котлыйм сезне барыгызны да. Фестиваль алга. Фестиваль объявляется открытым. Гала-концерт в данном случае. Спасибо огромное. Благодарим всех за теплые слова и просим гостей занять свои почетные места в зрительном зале. Расим Расим Эдгамович, Эдгамович, просим а также остаться- всех участников мы провожаем под ваши аплодисменты из-за кулисы. Мы вас тоже просим остаться за сценой для церемонии награждения. Бик зур рәхмәт, әйдәгез әле аплодисменты подарим нашим участникам. Әйдәгез әле кайнар алкышлар белән безнең инде гала-концертта катнашучы геройларыбызга алкышларыбызны бүләк итик. Хөрмәтле кунаклар, на самом деле организаторы самые сильно переживали, что каждый участник на самом деле достоин звания Гран-при. Но конкурс, он на то и конкурс, чтобы на следующий год мы тоже оставали небольшое место для больших достижений и для роста. Ә быел инде сез иң-иңнәрен генә шушы матур сәхнәдә күрерсез дип өметләнәбез. Сез әзерме? Мы начинаем! Встречайте вокальный ансамбль «Раян», село Тюлячи, Республики Татарстан. Таң ата да кояш чыга, кояшны сәламликән. Саумы, кояш, сүнмәс учак, әссәламегаләйкүм. Әссәламегаләйкүм, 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 әссәламегаләйкүм. Ачкычы иман биргән, сөекле туган телем, үз телемдә сиңа сәлам, әссәламегаләйкүм, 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 әссәламегаләйкүм. Ачык бәхет ишекләрен, бәхетле булсын һәркем. Әй, кардәшләр, милләттәшләр, әссәламегаләйкүм, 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 әссәламегаләйкүм. Игенче күкрәп үсен, кырларда синең иген. Икмәк тотып сәлам юллыйм, әссәламегаләйкүм, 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 әссәламегаләйкүм. Әйдәгез әле, кайнар алкышлар, можно чуть-чуть два шага назад, чтобы всем было видно. Громкие-громкие аплодисменты нашим юным участникам! Церемония награждения будет происходить после каждого номера. Диплом лауреата второй степени награждается. Вокальный ансамбль «Раян», село Тюлячи, Республики Татарстан, руководитель Муталапова Гульфия Рафаэлевна. Фото на память. Әйдәгез әле безнең яшь талантлы вокаль номинациясендә катнашчы Раян төркеме. Спасибо, проходите, Бик зур рәхмәт. пожалуйста, за кулисы. Бик зур рәхмәт. Ну а мы встречаем следующих участников. Лилия Фазлиева, поселок Услюга, Кировской области. И танцевальная поддержка образцовая студия «Полянка». Встречайте. Ил өчне бас. Баса, баса безнең татар, ике түгел, өчне бас. Баса, баса безнең татар, ике түгел, өчне бас. Кем булсак та бу биюдә һәммәбез дуслар. Баса, баса безнең татар, ике түгел, өчне бас. Hey! Лилия Фазлеева и образцовая хореографическая студия «Полянка». Руководитель Татьяна Гришачева, Дворец культуры «Победа». И Лилии Фазлеева вручается диплом лауреата второй степени. Ваши аплодисменты. Фото на память. Большое спасибо за участие. Проходите, пожалуйста, за кулисы. А мы встречаем следующую участницу Дину Габдрахманову, поселок городского типа Богатые Сабы Республики Татарстан. Әдрән диңгез, гүзәл диңгез, ай гүзәл диңгез. Күп яуларына күргән диңгез, күргән ул диңгез. Тау батыры Искәндәргә, Искәндәргә. Җан дивазын биргән диңгез, биргән ул диңгез. Әдрән диңгез, зәңгәр диңгез, ай зәңгәр диңгез. Култыклары 108, ай 108. Үзенең батыр улларына, улларына көрәш дәртен биргән диңгез, биргән ул диңгез. Әдрән диңгез, таулы диңгез, ай таулы диңгез. Тирәләре таулы диңгез, бик таулы диңгез. Хәлен җуйган син бөркеткә, ой, син бөркеткә. Шифа бирсен изге диңгез, изге ул диңгез. Хәлен җуйган син бөркеткә, ой, син бөркеткә. Шифа бирсен изге диңгез, изге ул диңгез. Диплом первой степени награждается Дина Габдрахманова. Сабинская детская школа искусств имени Хусаны Аллагияр Валиуллиных Сабинского муниципального района. Руководитель Давлиева Гульназ, Гарипова Гузель. Кайнар алкышлар. Истәлеккә фото. Кайнар алкышлар. Бик зур рәхмәт. Алга таба матур программаны дәвам итә Кукмарадан Әле син кирәк җыры белән Нияз Гараев. Нияз Гараев. Ниязу Гараеву вручается диплом лауреата первой степени. Студия эстрадного вокала Азалии Вакасовой, город Кукма, Республики Татарстан. Номинация «Вокал соло». Нияз. Әйтеп үткәргә кирәк, Кукмарада үзенең студиясен ачкан Азалиягә дә кайнар алкышлар. Руководитель Азалия. Вокал, вокал бүлегендә. Бик зур рәхмәт, уңышлар. Нияз у нас. Большое спасибо. Нияз каждый год участвует у нас в различных фестивалях. Можно сказать, растет на глазах. Бик зур рәхмәт. Программу продолжаем. Надир Абубакиров и Райхан Гильманов. Байлар Сабасы. Попурри на татарские народные темы. Ваши аплодисменты. У нас в фестиваль поступила заявка на дуэт кураистов, но, к сожалению, сегодня приехать смог только один участник. Это Надир Аубакиров и его руководитель Сайдаш Султанов. Ваши аплодисменты. Им вручается диплом лауреата второй степени. Сабинская детская школа искусств имени Хуснулы и Алагияр Валиуллины, поселок городского типа Богатые Сабы, Республика Татарстан. Номинация «Народная инструментальная музыка. Дуэты». Ну а мы готовимся встречать следующий коллектив. Это начинающий ансамбль гитаристов «Шесть струн», город Казань. Давайте поддержим их. Можно сказать, сегодня у них дебют на таком большом фестивале. Еще раз громкие-громкие аплодисменты. И ансамблю гитаристов «Шесть струн» вручается диплом лауреатов первой степени. Детская музыкальная школа номер 11, город Казань, Республика Татарстан. Возрастная категория 5-9 лет, номинация «Народная инструментальная музыка ансамбли». Преподаватель Ильясова Айгуль Азатовна. На фотографию, пожалуйста. Улыбаемся. Смотрим туда. Спасибо вам за ваше прекрасное выступление. Провожаем вас за кулисы. Это был у нас ансамбль гитаристов. А теперь будет ансамбль гармонистов. Под названием Огымсу. Это тоже наши постоянные участники. Наверняка, кто к нам постоянно ходит на мероприятия, уже знают их. И не только в нашем городе, но и далеко за его пределами. Ну что ж, встречайте, село Кошкино, Республика Татарстан, ансамбль гармонистов Агымсу, попурри на татарские народные мелодии. Татар моңы яңгырар икенче бөтен Россия фестиваль конкурсының беренче дәрәҗә дипломы белән тәбрикләнә Агымсу гармунчылар ансамбле. Күкшел авылы мәдәният йорты Кукмара районы җитәкчесе Халилин Касим Гафиуллович, концертмейстер Рамил Мөбәрәк улы Хасанов. И вручается диплом лауреата первой степени. Алгарак чыгыгыз әле, егетләр, кайнар алкышлар астында. Һәм инде тарихи фото. Әйтеп үтәргә кирәк, Күкшел авылының Агымсу гармунчылар ансамбле ТНВ каналында күңелләрдә тальян моңнары тапшыруы катнашучылары да. Бик зур рәхмәт сезгә. В этом году была введена дополнительная номинация «Творческая семья», посвященная Году семьи в России. Әйе, чыннан да ныклы терәк ул гаиләнең нигезе диләр. Бер-берең белән матур, тату мөнәсәбәттә генә матур-матур балалар үстерергә була һәм матур гаиләдә иҗатка тартыласы да килә. Песня «Гаилә бәхете», которая сейчас прозвучит, была написана специально для конкурса. В ней поется о том, что семейное счастье – это самое главное богатство. И жизнь прекрасна на земле, когда в семье все ладится, и дорогие, родные люди всегда рядом. Ну что ж, встречайте на сцене автор песни, идейный вдохновитель нашего фестиваля, заслуженный работник культуры Республики Татарстан Раиса Мухаметшина и ее очаровательная внучка София Мухаметшина с песней «Семейное счастье». Аранжировка Расима Ильясова, оркестровка Оркестра народных инструментов «Казан Нуры». Гаилә бәхетем дөньяда иң зур байлыгым минем. Балаларым, оныкларым шатлыкта яши бүген. Эй, син, кызым, күз нурым, яктыртасың дөньямны. Алсу нурларга күмәсең, сафландырып син аны. Эй, син, кызым, Сафиям, яктыртасың дөньямны. Алсу нурларга күмәсең, сафландырып син аны. Дәү әни һәрвакытта зур үрнәк шул син миңа. Син салган эзләрдән барам зур үрләр яулыйм мин дә. Дәү әни, дәү әнием, яктыртасың дөньямны. Алсу нурларга күмәсең, сафландырып син аны. Яшәүләре рәхәт җирдә, гаиләдә тыныч булса, иң кадерле кешеләрең һәрчак янәшә барса. Әй, син, кызым, күз нурым, яктыртасың дөньямны. Алсу нурларга күмәсең, сафландырып син аны. Дәү әни, дәү әнием, Раиса и София Мухаметшины. Им вручается диплом лауреата первой степени, город Казань, Республика Татарстан. Рәйсә һәм София Мөхәммәтшиналарга беренче дәрәҗә дипломы тапшырыла. Честно скажем, Рәйсә ханымны мондый обликта күптән күргән юк иде. Можно еще громче аплодисменты. Да, для нас тоже необычно видеть Раису Минибаевну в таком образе. Чыннан да әйтергә кирәк, вот Кстати. Счастливая семья. Да. Вот мой соведущий, кстати, тоже у нас счастливый семьянин, многодетный папа, у которого растет четверо замечательных детей. Давайте ему поаплодируем. Өстәп әйтәсе килә, шул бер хатыннан бит ул. Эльмир. Аллага шөкер. Расскажи свой рецепт семейного счастья. Сере бик гади. Эшлә дә эшлә, өйгә кайтып торма диде хатын миңа әйтә. Ә чынбарлыкта бер-береңне аңлауда дип уйлыйм. Менә шундый бер-береңне аңлаучы тагын бер гаилә турында әйтәсебез килә. Ул да булса Марсель һәм Фәния Валиуллиннар гаиләсе. Сезнең җирлекнең халык исеменә лаек булган коллектив. Встречайте, на сцене семейный дуэт Фании и Марселя Валиуллины, солисты народного ансамбля татарской песни «Каяш», город Вятские Поляны. Әйтеп үтәргә кирәк, алар да безнең күңелләрдә тальян моңнары тапшыру катнашчылары. Марсель и Фания Валиуллины также награждаются дипломом лауреата первой степени в номинации «Семейное творчество». Совсем недавно они стали участниками телепередачи, которая проходит на ТНВ «Планета», и прославляли нашу Кировскую область и город Вятские Поляны. А мы встречаем следующего участника Ильназ Мубаракшин, город Казань. Громче, громче ваши аплодисменты, не жалейте, друзья! Сегодня на этой сцене специально для вас все наши участники. Ильнас Мубаракшин награждается дипломом лауреата первой степени. Руководитель Левицкая Людмила Степановна, заслуженный работник культуры Республики Татарстан. Татар моңы классик инструментларда да яңгырый. Ильнас тоже у нас постоянный участник. Әйдәгез әле жәлләмәгез, кайнаррак алкышларны бүләк итик әле. Алга таба программаны Байлар Сабасыннан Дулкын халык ансамбле дәвам итә. Встречайте народный ансамбль «Дулкын», поселок городского типа «Богатые Сабы», Республика Татарстан. Зарипова Айсылу Наил кызы җитәкләгән Саба муниципаль районыннан Дулкын халык ансамбле Татар моңы мәңге яңгырар фестиваленең беренче дәрәҗәсе белән бүләкләнә. Это ансамбль «Дулкын» у нас получает награду лауреат первой степени. И это прекрасный подарок, ведь в этом году у этого замечательного коллектива юбилей 30 лет. Давайте поаплодируем. Кайнар алкышлар бүләк итегез әле әлеге коллективка. Иҗади уңышлар теләп калабыз. Большое спасибо. Географияне дәвам итеп, Сабадан соң күчәбез Кукмара районы Вахит авылына. Встречайте, Шамиль Шафигуллин. Гөлгә тиң бу гомерләрне бушка уздырмыйк әле. Һәр мизгелдән бәхет табып, рәхәттә яшик әле. Мәчет манараларыннан моң булып азан дәшә. Ходай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моң булып азан дәшә. Ходай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Һәр көн иртән шатлык теләп, кояш елмая күктә. Җырлап яшисе гомерләр үтсен әле бәхеттә. Мәчет манараларыннан моң булып азан дәшә. Ходай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моң булып азан дәшә. Ходай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Җәннәт кебек балкып торсын бу түгәрәк тормышлар. Матур узсын, изеләр салсын, Ходай язган язмышлар. Мәчет манараларыннан моң булып азан дәшә. Ходай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моң булып азан дәшә. Ходай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Ходай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Яшисең килеп яшә. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Шамиль Шафигуллин. Аплодисменты. И ему вручается награда лауреат первой степени. Әйдәгез әле Шамилгә кайнар алкышлар. Шамил, уңышлар сиңа киләчәктә дә төпле аякларың белән атларга насыйп булсын. Бик зур рәхмәт. Күчәбез инде алга таба, беләсезме, киләсе коллективлар җырлый дагын, өстәвенә бииләр дә. Бәллүр вокал хореография ансамбле Байлар Сабасы. Встречайте. Вокально-хореографический ансамбль «Беллюр», Сабинская детская школа искусств имени Хуснулы и Алагияр Валиуллиных. Ваши аплодисменты. Сабаларга. Им вручается диплом лауреата первой степени руководители Давлиева Гульнас Рашидовна и Гарипова Гузель Маратовна. Яшьләр, әйдәгез әле барыгыз да уртага истәлеккә фотога. Килегез әле уртага. Кайнар алкышлар әлеге матур, чыннан да карап торышка бәллүр кебек матур булган безнең яшь коллектив. Большое, ребят, спасибо вам за то, что украсили наш фестиваль. Зур рәхмәт белән, кайнар алкышлар белән озатабыз. Хөрмәтле кунаклар, инде менә әйтергә кирәк, Удмуртия безнең елдан-ел данлыклы, чөнки аларның горурлыгы булган бик матур Асыл Яр дигән коллектив бар. Да. И сейчас мы с вами встречаем среднюю группу образцового ансамбля татарской песни и танца «Асыльяр», город Ижевск, Удмуртская республика. Үзләре җырлыйлар, үзләре бииләр, үзләре уен коралларында уйныйлар. Кыскасы, игътибар сәхнәгә. Встречайте. Йөгерә үрдәк, йөгерә каз, бата озынга күрә. Эй, дүдәк, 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 басмас төнедә каз үрдәк, шул басмас төнедә каз үрдәк. Кыйга, кыйга, бак, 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 басмас төнедә каз үрдәк, шул басмас төнедә каз үрдәк. Без кызларны яратабыз, бите кызылга күрә. Эй, дүдәк, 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 басмас төнлә каз үрдәк, шул басмас төнлә каз үрдәк. Кыйга, кыйга, бак, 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 басмас төнлә каз үрдәк, шул басмас төнлә каз үрдәк. Йөгерә үрдәк, йөгерә каз, кала эзеннән тамга. Эй, дүдәк, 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 басмас төнедә каз үрдәк, шул басмас төнедә каз үрдәк. Кыйга, кыйга, бак, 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 басмас төнедә каз үрдәк, шул басмас төнедә каз үрдәк. Үтә матурларны сайлап, урта матурдан калма. Эй, дүдәк, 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 басмас төнедә каз үрдәк, шул басмас төнедә каз үрдәк. Кыйга, кыйга, бак, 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 басмас төнедә каз үрдәк, шул басмас төнедә каз үрдәк. Асыльяр, просим вас собраться на этой сцене, потому что вам вручается диплом лауреатов первой степени. Руководитель Гайнудинова Лариса Аликовна, хореограф Мини Мухаметова Альбина Ильгизовна, педагог по музыкальным инструментам Тепин Сергей Николаевич. Ваши аплодисменты. Вам вручает награду председатель жюри. Әйдәгез әле кайнар алкышлар, аплодисменты громче. Асылъяр, можно ближе, ближе, ближе? Ближе, ближе, чтобы никто не остался в стороне, все были Егетләр, в алга кадре. чүгәләсәгез дә ярый, можно спереди присесть. Егетләр, алга чүгәләдек. Присели спереди. Давай, да, иди, иди, иди. Сразу скажу, это еще не весь состав команды Асылъяр. Ларисага да кайнар сәламнәр, бик зур рәхмәт. Ну а сейчас мы приглашаем на эту сцену народный удмуртский ансамбль «Хранители песенных традиций Чипчерган», Дворец культуры Победа города Вятские Поляны. Әйдәгез әле, можно попросить остаться? Можно для начала просто вопрос, что означает, как ваше название, Чипчирган? Свирель. А, чыпчык, покажите свирель. Бармы сезнең чыпчыгыгыз? Звучит странно, конечно. Чуть чыпчыгын күрсәттермәдем. Вот такой чыпчык. Просвистите. Можно озвучить? Менә сиңа мә, кайнар алкышлар! Диплом лауреата первой степени награждается народный удмуртский ансамбль «Хранители песенных традиций» Чипчирган, Вятские поляны, руководитель Исаева Надежда Моисеевна. Өйгә кайткач әйтерсез инде, чыпчык күрдек дип. Бик зур рәхмәт, әйдәгез әле еще громче аплодисменты. Әйтәм, кызлар елмая. Бик зур рәхмәт. Далее приглашаем инструментальный ансамбль Авыл моңнары, солистка Алина Биянова. Республика Удмуртия, Балезинский район, деревня Кестым. Инструментальный ансамбль «Авыл моңнары» получает диплом лауреата первой степени. Руководитель Касимов Ринат Габдулович. Просим встать на фотографию. Поближе подойдите, пожалуйста. Большое спасибо, что приехали на наш фестиваль. Ну а мы встречаем народный ансамбль татарской песни «Кояш». Руководитель, заслуженный работник культуры Республики Татарстан Раиса Мухаметшина. Ансамбль «Кояш» получает диплом лауреата первой степени в номинации «Вокал ансамбли». Әйдәгез әле кояшларга кул чабыйк әле. Игътибар иткән булсагыз, халык костюмы белән эстрадный халык ансамблене костюмнар тектерелгән аларның 15 еллык юбилеена. Рәйсә ханым, кулыгызны күтәрегез әле менә болай тагын бер тапкыр. Она является и организатором, идейным вдохновителем этого данного фестиваля. Бик зур рәхмәт, кояшлар! Чыннан да, кояш кебек кояшлы көн дип әйтәсе килә. В этот светлый прекрасный праздник весны и обновления нам бы хотелось выразить слова благодарности за оказанную помощь в организации этого мероприятия исполкому Всемирного конгресса татар. Общественной организации «Конгресс татар Кировской области». Давлетшина Минигаля, магазин «Шторы». Павлу и Ольге Артемьеву, магазин «Раздолье». Не забываем аплодировать. Валерию Смолюку, торговая группа «Метелица». Рамиля и Екатерины Хакимовым. Магазин «Народная мебель». Фахирдиновым Махсуту и Минзеле. АЗС Уфа. Заправляемся со скидкой. АЗС Уфа. Шаймарданову, Рустаму и Алсу. Магазин «Мир мебели». А также Лебединцевой Елене Сергеевне. Магазин посуды «Мечта». Без вашей поддержки таких масштабов мы не добились бы. Бик зур рәхмәт! Алга таба күчәсебез килә. Удмуртская республика, район Завьяловский, село Вараксино, народный ансамбль танца «Эферин». Громче, громче встречаем! Самарин, руководитель Юртова Светлана Владимировна, балетмейстер высшей категории. И вручается диплом лауреата первой степени. Әйдәгез әле поддержим аплодисментами. Вот еще одно историческое событие. Коллектив, на самом деле, небольшую подсказочку сделаю. Бу композиция, на самом деле, Казан нуры, Рәсим Ильясов эшкәртүендәге композиция. Имейте в виду. Поэтому шире улыбайтесь. Бик зур рәхмәт. А мы вновь встречаем гостей из Удмуртской республики, но теперь уже город Сарапул. Зульфат Арсланов и Фаниль Шайхудинов. Сез аларның икесенә дә карасагыз, нинди яшь, чибәр җегетләр дип, әллә туганнармы дип тә уйларсыз. Алар почти туганнар, гармуннар буенча өстәвенә Зөлфәт әфәнденең 200 гә якын гармун коллекциясе бар. Бик зур рәхмәт. Җегетләрне читтән карап торгач, безнең спонсорлардан булган теге заправкага скидка дип әйтәсең килә. Сертификат. Ә, Татар моңы мәңге яңгырар дипломының беренче дәрәҗәсе белән тәбрикләнәләр. Зөлфәт Арсланов һәм Фәнил Шәйхетдинов дуэты. Асыл егетләргә әйдәгез әле көчлерәк алкышлар. Алгарак чыгыгыз әле, алгарак стойкаларның алдына ук күрсеннәр әле. Ай инде кызлар, Зөлфәтнең мыегы кайда соң дип сорыйлар. Бик зур рәхмәт. Продолжаем концертную программу «Инструментальное трио» кафедры музыкального искусства Казанского государственного института культуры. Попурри на татарские народные темы. Инструментальное трио кафедры музыкального искусства «КазГИК», руководитель Королькова Евгения Владимировна, заслуженный работник культуры Республики Татарстан. Им присуждается диплом лауреата первой степени. Совсем недавно на этой сцене у нас выступала средняя группа ансамбля «Алсильяр», а теперь мы встречаем старшую группу образцового ансамбля татарской песни, музыки и танца «Алсильяр», город Ижевск, Удмуртская республика. Татар моңы мәңге яңгырар диплом. Лауреат первой степени награждается образцовый ансамбль татарской музыки песни и танца «Асылъяр» старшая группа. Руководитель Лариса Олеговна Гайнутдинова, хореограф Альбина Ильгизовна Миннемухаметовна, педагог по музыкальным инструментам Сергей Николаевич Типин. Здесь хочется отдельно про Сергея Николаевича сказать. Татар мәдәнияте өчен зур өлеш керткән удмурт егете. Асылъяр, эти аплодисменты только вам. Асылъяр! Сәхнәне дер селкетәләр, әйтерсең лә бер юлы 800гә якын кеше сәхнәдә басып торган кебек. Программабызны дәвам итә. Вокальная группа детской вокально-хореографической студии Государственного ансамбля песни и танца Республики Татарстан. Город Казань. Кичә генә кая бардың, Айсылухан? Кичә генә кая бардың, Айсылухан? Тегермәнгә, тегермәнгә, Бибихан. Тегермәнгә, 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 Бибихан. Тегермәндә нишләдең соң, Айсылухан? Тегермәндә нишләдең соң, Айсылухан? Он тарттырдым, он тарттырдым, он тарттырдым, Бибихан. Аның белән нишләдең соң, Айсылухан? Аның белән нишләдең соң, Айсылухан? Бастым, ипи бастым, ипи бастым, Бибихан. Ипи бастым, ипи бастым, ипи бастым, Бибихан. Күрше күлән дус туганнар кил әйдә. Яңа пешкән бу икмәктән авыз итәргә. Әби бабай белеп әйткән ил куәте икмәктә. Әби бабай белеп әйткән ил куәте икмәктә. Әби бабай белеп әйткән ил куәте икмәктә. Детская вокально-хореографическая студия Государственного ансамбля песни и танца Республики Татарстан «Вокальная группа». Руководитель вокальной группы Гафиатуллина Луиза Асхатовна, доцент, кандидат философских наук, художественный руководитель студии Хаметова Лейсан Рашидовна, народная артистка Республики Татарстан. Ваши аплодисменты. И им вручается диплом Гран-при. А также вручается сервиз фирмы Беккер от исполкома Всемирного конгресса татар. Ну и заслуженный кубок на память о нашем фестивале. Фото на память, улыбаемся немножко кучнее. Инде аккомпаниаторны якынрак килүен сорыйбыз. Әйдәгез әле безнең кайнар алкышлар Марсельгә. Әйдәгез әле. Әфәрин! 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 Әйдәгез әле куллар өскә, сәлам диегез! Бигзур рәхмәт, проходите, пожалуйста. Да, вы посмотрите только, сколько у нас талантливых участников. Но ведь и жюри у нас совсем не менее талантливое, такое профессиональное. О, Вот, давай о них поговорим. Да, вот, например, Мингол Галеев. Миңгол Галиевны бу залда белмәгән кеше юктыр. Әйдәгез әле алкышларны бүләк итик. Татарстанның халык артисты. Да. Нияз Каримуллин. Нияз Каримуллин мәдәният министрлыгында җитәкче. Давлят Умеров. Дәүләт Имеров Татарстанның халык артисты, җитәкче Мирас ансамбле, хореография җитәкчесе. Эльмир, ну вот мы знаем, что и ты у нас профессиональный Тукта. музыкант. Безне болай булса кичермәсләр, Рәсим абый турында сора. Кем соң ул Рәсим Ильясов? Казан нуры җитәкчесеннән тыш, ул үзе бик көчле музыкант, шушы оркестрда баска бастырсаң, баста да уйный, бәрмә уен коралы дисәң, бәрмә. Мин аның хәтта бер тапкыр скрипкада уйнаганын да күрдем. Вот это да, Рәсим аплодисменты. Ильясов. Ну, Эльмир, мы знаем, что и ты у нас профессиональный музыкант. Юк инде, аны хәтле үк түгел инде. Просим, порадуйте нас своим выступлением. Хәзер үкме? Әйдә! Только сегодня и только для вас. Эльмир Ямалов. Иң яраткан уен коралым. Бетмәде. Hey! Бик зур рәхмәт! Эльмир Ямалов. Ему мы ничего не вручаем сегодня, Бик зур потому что рәхмәт! он у нас специальный гость и мой соведущий. Аплодисменты! Рәхмәт милләттәшләр! Ну а мы продолжаем и встречаем хореографический коллектив «Яшлек», группа «Мизгель», поселок городского типа «Богатые Сабы» Республики Татарстан. Хореографический коллектив Яшьлек группа Мизгель Сабинской детской школы искусств имени Хуснулы и Алагияр Валиуллиных. Руководитель Мубаракзянова Альбина Зуфаровна. Ваши аплодисменты. Кайнар алкышлар астында бүләк итәбез, вручаем диплом. И им вручается диплом лауреата второй степени. И можно попросить всех левее и чуть Девочки. Ближе? Кайнар алкышлар әлеге матур коллективка. Мизгелләр. Эх, гармончысы гына ни тора. Большое спасибо. Провожаю вас аплодисментами за кулисы. А у нас на подходе следующий коллектив из села Шамардан Республики Татарстан. Вокально-хореографический ансамбль «Тамчы». Иң яшьләр номинациясендә кайнар алкышлар белән каршы алабыз. А можно просто насладиться этими аплодисментами? Вокально-хореографический ансамбль «Тамчы». Руководители Харасова Лилия Альбертовна, Свящева Лилия Айратовна. Им вручается диплом лауреата первой степени. Беренче дәрәҗә диплом тапшырыла. Кайнар алкышлар. Истәлеккә фото. Не жалейте аплодисментов, друзья, не жалейте ладошек. Такое ощущение, как аплодисменты, как будто весь зал полностью набит нашими зрителями. Кайнар алкышлар астында киләсе кунакларны каршы алырга кирәктер дип уйлыйм. Килермен дигән композицияне башкара Удмуртия Республикасыннан Балезино районы Кистем авылыннан Алина Биянова. Килермен мин тагын бер сезнең якларга. Арада күп еллар, күп еллар ятса да, мәхәббәт мәңгелек яши ул гомергә. Йолдыздай балкый ул күңелем түрендә. Мәхәббәт мәңгелек яши ул гомергә. Йолдыздай балкый ул күңелем түрендә. Килермен мин тагын бер сезнең якларга. Эзләрем бит синең һәр җирдә саклана. Яшел чакчарга тиң, данына һич белми. Йөрәктә мәхәббәт сүнми ул, сүрелми. Яшел чакчарга тиң, данына һич белми. Йөрәктә мәхәббәт сүнми ул, сүрелми. Килермен мин тагын бер сезнең якларга. Йөрәктә урын юк, күңелем башкага. Гомерем буена гел сине эзләрмен. Нур сибәр юлымда, аман да күзләрең. Гомерем буена гел сине эзләрмен. Нур сибәр юлымда, аман да күзләрең. Нур сибәр юлымда, аман да күзләрең. Килермен мин тагын бер сезнең якларга. Алина Биянова, руководитель Касимова Диляра Рафисовна. Ей вручается диплом лауреата первой степени. И фото на память. Но сейчас на эту сцену выйдет Алимас Сафин, село Крени, Республика Татарстан. Хәтфәгә төренде киң иген кырлар. Иркәли күңелле тургайлар җырлар. Яши ул киң кырлар, гел сезне сагынып. Көтәдер яз саен яшел шәл ябынып. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез. Туган як кырларын калдырып китмәгез. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез. Туган як кырларын калдырып китмәгез. Киң кырлар өстендә тургайлар кагына. Күңелем һаман да шуларны сагына. Белегез кадерен туган як бер генә. Иң якын, иң газиз тик туган җир генә. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез. Туган як кырларын калдырып китмәгез. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез. Туган як кырларын калдырып китмәгез. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез. Туган як кырларын калдырып китмәгез. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез. Туган як кырларын калдырып китмәгез. Туган як кырларын калдырып китмәгез. Бик рәхмәт. Әйдәгез әле тагын бер тапкыр кайнар алкышлар. Алимас, сине тәбрикләгәнче, авылның исеме татарча тагын бер тапкыр ничек дип атала? Керән Керәнле. Керәнле, Саба муниципаль районы Керәнле авылыннан Алмаз Сафин беренче дәрәҗә диплом белән тәбрикләнә. Аның җитәкчесе Сафина Рәмзия ханым, ул да шушы залда, мондамы сез? Кулыгызны күтәрегез әле, Рәмзия ханым. Менә ул түрдә. Бик зур рәхмәт, шушындый итагатьле, чибәр, уңган малай тәрбияләгән өчен. Бик зур рәхмәт. Хәзер инде, дуслар, композициянең исеме Салават күпереннән дә югарырак дип атала. Вокально-хореографический ансамбль Выше радуги, Кукмара мәдәният йорты. халык бию ансамбле беренче дәрәҗә диплом белән тәбрикләнәләр. Әйдәгез әле кайнар алкышлар. Татар моңы мәңге яшәр дипломының беренче дәрәҗә. Аплодисменты лауреатам первой степени. Ансамбль танца «Алтын», Зеленодольский район, Республика Татарстан. Осиново бистәсе диләр Тагын бер тапкыр кайнар алкышлар. География нашего фестиваля с каждым годом растет, и это очень радует. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле кунаклар, менә чыннан да география гына түгел, тамашачы залы да киләчәктә шыгрым тулып, шушы матур фестивальләрнең даны тагы да зураер дигән минем бер ышанып кына каласым килә. Икенче елга үзегез генә түгел, якыннарыгызны, туганнарыгызны, күршеләрегезне, оныкларыгызны да алып киләсезме? Шыгрым тутырсагыз, мин дә киләм. Давайте подарим всем нашим участникам, которые сегодня выходили на эту сцену, бурные аплодисменты. И слово предоставляется директору Дворца культуры Победа, заслуженному работнику Кировской области Ирине Владимировне Векшиной. Дорогие друзья, закончился второй фестиваль татарского народного творчества. Я думаю, что он прошел на очень высоком уровне. Но хотелось бы еще отметить, что в фестивале поучаствовали более 250 коллективов из 11 регионов Российской Федерации, начиная от Волгограда, заканчивая Москвой и Тюменью. Понятно, что жюри поработало, отобрало из 250 коллективов самые лучшие, которые сегодня были представлены на этом гала-концерте. Но на этом гала-концерте, вот на финальном этапе, да, то есть вот сейчас, не смогли приехать некоторые коллективы из Волгограда, из Москвы, ну потому что была перенесена дата по объективным причинам. И тем не менее, вот здесь на сцене сегодня вас радовали, перед вами выступали и показывали творчество и татарскую культуру 320 человек. Я хотела бы поблагодарить вот эти коллективы, которые пришли к нам. Я хотела бы поблагодарить ведущих за такое прекрасное ведение этого фестиваля. Ну и, конечно же, поблагодарить вас, дорогие зрители, за то, что вы нашли время и пришли на наш фестиваль. И надеюсь, что этот фестиваль будет жить еще долго, долго и долго. Большое спасибо. Спасибо огромное. И действительно, мы здесь хотим сказать слова благодарности великолепному Дворцу культуры. Можно отдельно аплодисменты ДК «Победа»? И всем тем, кто нам помогал создавать этот праздник. Наша техническая команда, ребята за сцены в лице директора. И самое главное, всей команде организаторов в лице Раиса Ханом. И моя просто соведущая Альбина Набиуллина, Милли мәдәниятләр бүлеге җитәкчесе, минем бүгенге коллегам. И мой соведущий Эльмир Ямалов. Рәхмәт алкышларыгыз өчен, рәхмәт елмаюларыгыз өчен. Яшәсен милли моңнарыбыз. Мы не прощаемся с вами, а говорим до новых встреч в 2025 году. Исән сау очрашканча кадәр сау булыгыз.